үз киләчәгебез, үз тарихыбыз бар, үз әйтер сүзебез бар. Шулай итеп 16-нчы татар җырына рәхим итегез, дуслар. Беренче адымнар, әни сүзе, туган якның кабатланмас табигате һәм туган нигез. Язда бар табигать яңаргандай, бу җырдан безнең күңелләр яңара. Şuranı oyladık, koykanına oyladık, Yeşlikке koykanı güdü bulanık. Yanlış olan sakladık, Kaşın yollarına. Neyse bu dünya kulasa, eğlenene bir basa, Dünya zarından gebetmez, Çırlar yaşlı işmasa. Нәрсәндә туган якка гына әйләндереп булмый. Кайбер җырда бит мәхәббәт тә туган якта керә, шулай ук дөнья кемәкмеши, дөнья мәшәкате гомер турында шул инде барбер туган якка әйләнеп кайту дигән ни дип әйтим тематикалар. Менә бу их бу дөнья глаза дигән минем җырда әйләнеп кайтсаң, әйләнәсендә бер кайтасың туган якка. Шундыйрак темага керәдер дип уйлыйм, чөнки дөнья түгәрәк. Төп өлешен шушы татар җыры фестивале чагылдыра. Чөнки монда ни әйтсәң дә иң популяр җырчылар бүгенге көндә. Әлбәттә барысы бүгенге концертта барысы катнаша дип әйтеп булмас иде. Туган якта кемнәр? Әти, әни, балалар, минем оныкларым турында, туган якларымда ничек үстергән оныкларым үсеп килә бит инде. Бик матур, бик җырлы бара бәйрәмебез. Татар җыры миңа калса ана шул туган як темасында тора да инде. Шуның тирәсендә, чөнки туган якка булган мәхәббәт, ул күп нәрсә турында әйтә. Мин теләрем әлбәттә минем үземнең күз аллау буенча башка төрерәк. Гомумән хатын-кызларга килгәндә мин бераз туган якка тематика булган шундый тематика татарчарак киемнәр. Әбезгә күбрәк әлбәттә мин сәхнә карап тордым. Истратныйрак киемнәр күбесе. Ну ничек битне, бөтен нәрсәне карап бетерә булмый дигәндә. Бөтенләй түбәтәйдә генә калфакта гына чыгу да дөрес булмас иде дип уйлыйм. Шуңа күрә моннан бик куркырга ярамый. Теге дөньядан бик артта калып булмый бит инде. Шуңа күрә бу татар җыры фестивалендә бәлки шушы юнәлеш, шушындыйрак формат бүген теге бөтен отышсыз дип әйтмәс идем. Ничектер атларга әлбәттә ниндидер рамкалар булырга тиеш, сүздә юк. Кемнәрдер шул рамканы чыкса, ул күренеп тора, халык былай да күрә аны. Гомумән әйтәләр инде, спорт, мәдәният ул сәясәткә кагылмый дип. Уйлап карасаң барып кагыла инде, нишлисең? Ул киресенчә шуннан башлана әле хәтта спорттан һәм сәнгатьтән. Күп кенә сәяси хәлләр, сәяси адымнар бөтенләй аны аерып куеп булмый дип уйлыйм мин һәм кирәкмидер дә ахырсы. Әгәр дә инде ул сәясәтне яхшыртуга юнәлтелгән булса, ул кирәк. Лезвияна дип әйтегәндә, шуңа күрә белмим, мондай бәйрәмнәрдә андай бер кирәк микән ул. Ул тупас булырга тиеш түгел. Шаяртуның да аның булай да бит бүгенгесе көнне халык туйган. Телевизорны ачабызмы шушы шумлы әйберләрдән. Синең Татарстан, алпанларың өчен яла.